тоя нидер юклыгын. Адашкан бер бөек колын һымак, басып торам диңгез ярында. Тауга багам, ниндәйдер бер бушлык был мәңгелек таудар кырында. Кипаристар елдән кагылганда, кыштырлашкан сакта бананда, күз алдында ак каенда шаулар, телдәшләрем куда калынды. Етмәй миңа бында умыр зая, мәтрүш чәскәһенең хуш еһе. Тулкынланган арыш баҫыуҙары, ысын йәйе, ысын ҡош төҫө. Мин уларҙың